Тирә-якка сафлык, паклык бөрке, урам ап-ак корга күмелгән. Кыш бабайның сихри капчыгыннан җиргә күпме йолдыз түгелгән. Өйгә кергән ул яктылык, нурлар кочагыма килеп сарыла. Сарыла да әллә нинди көч дәрт өстәлгәндәй була җаныма. Төнге җилләр чиртеп тәрәзәмә, ашыгалар нидер сөйләргә, ашыгалар төн пәрдәсен йыртып, җиргә җем-җем карлар сибәргә. Күк йөзеннән ай елмаеп бага, нурларына чума һәр тараф. Әкияти мондый гүзәллеккә кем генә соң булыр битараф. Тәрәс аша багып ямнәргә, хайран калам миндә, таң калам. Бу минутта исә ак тынлыкта, ак биләүдә йоклый ак каләм. Ай нурына манып каләмемне, төнен шигырь язды кулларым. Тик шикләнәм, аем алмасмысың, иртән җыеп җирдән нурларын.